إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең киң рәхмәте белән тәрбия кылып торучы Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд, сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Әлхәмдүлилләһ, шушы мәчетебезгә Аллаһ Тәгаләнең дөньядагы иң хәерле булган урыннарының берсенә җыелдык. Аллаһ Тәгаләнең мәсҗиденә, Аллаһ Тәгаләнең йортына җыелдык. Бу зур шатлык җәмәгать. Зур шатлык, шушы шатлыкка без Аллаһ Тәгаләгә катлы-катлы шөкерләребезне һәм мактауларыбызны әйтергә тиешлебез. Чөнки кайчандыр хәзрәтләрне, мәзиннәрне юкка чыгарган вакытлар бар иде. Мәчетләрне, мәдрәсәләрне җимергән, манараларны кисеп аударган, аларны клубка яки башка биналарга әйләндергән вакытлар бар иде. Без җәмәгать шушы чорда динебезгә ирек бирелгәнгә шатланып, шөкер итеп, шушы нигъмәтләрне кире алмаска, алмасын дип әйтеп. Йә Раб, әй Раббым, шушы нигъмәтләреңнең кадерен белергә, үзеңә шөкер итеп гыйбадәт кылырга безгә ярдәм бир. Оныттырма безнең үткәннәребезне, Оныттырма безнең башыбыздан узганнарны, ата-бабаларыбызның башыннан узганнарны оныттырма, Раббым, дип әйтеп дога кыла-кыла, шушы мәчетләребезне яратып, яратып йөрергә тиешлебез, җәмәгать. Җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Әхәббул билади илаллаһ яки әхәббул бикаи илаллаһ Мәсәҗидуһа ди. Аллаһ Тәгаләнең иң сөекле, иң яраткан урыннары мәчетләре ди. Иң яраткан урыннары. Димәк, Аллаһ Тәгаләнең яраткан урынына килсәң, шушы бәндәләрне Аллаһ Тәгалә яратачак. Әгәр дә берәү мәчетләрдән ерагайса, мәчетләргә бик сирәк килсә, ул кеше Аллаһ Тәгаләдән ерагая дигәнне аңлата. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дөньядагы иң начар урыннарны да әйтте. Абгадуха иң ачуын китергән урыннар ди, базарлар ди, пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Икенче сахих булган хәдистә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, шайтан үзенең байрагын алып, иң беренче базарга килүче белән бергә килә икән һәм байрагын урнаштыра. Һәм шулай ук мәчеткә иң беренче килүче белән бергә бер фәрештәне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә җибәрә байрагы белән. Һәм шушы иң беренче килгән кеше белән бергә килеп, ул аның белән бергә кайта өенә. Фәрештәләр аның белән юлдаш була. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, иң начар урыннар, иң ачуын китергән урыннар базарлар ди. Хаҗәтегез булмаса, артык хаҗәтегез булмаса, анда йөри күрмәгез. Чөнки ул ялганнау, хыянәт урыны, фетнә урыны, ялганнау урыны, хыянәт урыны. Һәм артык йөри башласаң, хәтта кирәкмәгән әйберләреңне дә алдырырга мөмкиннәр. Ахырдан уйларга мөмкинсең, нәрсәгә алдым икән моны дип. Ягъни шайтанның байрагы шушында тора икән. Шуңа күрә җәмәгать, мәсҗидләр Аллаһ Тәгаләнең иң сөекле урыны. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Әнәс ибн Малик китергән хәдистә. Әнәс ибн Малик китерә хәдисне. Кыямәт көнендә Аллаһ субханаһу ва тәгалә мәхшәр мәйданындагы халыкларга карап кычкыра. Әйнә җирани, әйнә җирани. Кайда минем күршеләрем дип кычкыра икән. Дәшә. Өнди, кайда минем күршеләрем? Кайда минем күршеләрем дип сорый Аллаһ Тәгалә. Фәрештәләр шул вакытта Аллаһ Тәгаләгә әйтәләр. Раббана, эй Раббыбыз, мән янбагый ән юҗавирак. Синең яныңда күрше булырлык кемнәрнең хакы бар? Синең яныңда күрше булырлык кемнәрнең хакы бар? Кемнәр лаеклы синең күршең булуга дигәч, Аллаһ субханаһу ва тааля җавап биреп әйтә: Әйнә гуммарул мәсаҗид. Кайда мәсҗидләрне төзүчеләр дип әйтә. Кайда мәчетләрне төзүчеләр? Гуммар ике төрле төзү бар. Акчалата яки материал белән, яки килеп булышасың кул көчең белән мәчет төзегәндә. Икенче төрле төзү мәчетләргә йөрү. Мәчетләрне йөреп җанландыру. Юкка гына Аллаһ субханаһу ва тәгалә Гоммар дими, гомер бирүчеләр, мәчетне җанландыручылар ди. Мәчеткә җан өрүчеләр, йөреп җан өрүчеләр. Чөнки күреп торабыз, җәмәгать кайбер мәчетләрне ачалар, икешәр, өчәр этажлы була. Эченә кереп мактыйлар. Шундый матур стеналары, шундый матур бизәкләгән орнамент, шундый матур люстралар эленгән, шундый матур паласлар җәелгән. Ләкин җәмәгать йозак элеп куялар. Яки гаеттән гаеткә генә ачыла, яки җомгадан җомгага гына ачыла торган мәчетләр бар. Шуңа күрә җәмәгать менә ул сез, менә ул без мәчетне җанландыручылар, мәчеткә җан өрүчеләр җәмәгать. Әйнә гуммарул мәсаҗид, кайда мәчетләргә гомер бирүчеләр, җан өрүчеләр дип сорагач, шушы мәчеткә йөрүчеләрне китерәләр. Менә болар Аллаһ Тәгаләгә якын булган, Аллаһ Тәгаләгә сөекле булган бәндәләр Аллаһ Тәгаләнең күршеләре була җәмәгать. Без шушындый максат куерга тиешлебез. Мәсҗидкә мөмкин кадәр күбрәк йөрергә, чөнки Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләре ди, шушында килгән кешеләрне сагыналар ди. Икенче хадис. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте. Инна лил мәсаҗиди әүтадан. Мәчетнең терәкләре бар. Колонналары бар. Ул колонналары ди, терәкләре, кайбер зур мәчетләрдә бит инде колонналар куела. Түшәмгә нык булсын дип. Ләкин пәйгамбәребез аларны әйтмәгән. Терәкләр алар ди шушы кешеләр, мәчеткә йөрүче кешеләр. Мәчетне терәп торучылар. Мәчетне ныгытучылар. Иртәнге һәм кичке якларда мәчеткә килүчеләр, башка намазларга килүчеләр, шушы намаз вакытларында мәчетне терелтүчеләр, җәмәгать. Иннә лил мәсаҗиди әүтадан ди. Терәкләре бар ди. Икенче төрле әйткәндә, казыклары, опоры, ныгыткычлары. Мәсәлән, әгәр дә палатканы Корсак, без баштан казыкларын кагабыз һәм җеп белән эләктереп куябыз. Әгәр дә ул казыклар булмаса, ул казыкларга бәйләмәсәң, ул палатка ишелә яки җил-давыл чыкса очып китә торган була. Пәйгамбәребез шушындый мисал китергән. Әгәр дә мәчеткә йөрүчеләр булмаса, ул мәчет яшәми, җәмәгать. Ул мәчетнең рухы юк дигән сүз. Әл-мәләикәтү җүләсәүһүм ди. Ул мәчеткә йөрүче, һәрдаим, һәрвакытта йөрүче кешеләрнең ди, иптәшләре кемнәр? Әл-мәләикә, фәрештәләр ди. Фәрештәләр белән утырырлар ди шушы кешеләр. Аллаһ Тәгаләнең иң сөекле булган, гөнаһ эшләми торган затлары юлдаш ул кешеләргә. Алар белән бергә утыралар. Алар бит болай гына утырып тормыйлар. Алар дога кылалар шушы мәчеткә килгән кешеләргә. Эй Раббыбыз, аларны гафу ит, аларга рәхимле бул дип әйтеп дога кылалар. Ә фәрештәләрнең бит догалары кабул. Әл-мәләикәту җүләсәухум. Җәмәгать, алга таба тагын да кызыграк шушы хәдис. Вә ин габу ифтакадухум ди. Әгәр берәр нинди сәбәп белән килә алмаган очракларында ди, килмәсәләр ди, ул фәрештәләр аларны сагынырлар ди. Юксынырлар ди ул фәрештәләр ди аларны. Сагынып, кайда икән фәлән кеше, кайда икән фәлән углы фәлән дип әйтеп, сагынып көтеп торырлар ди. Вә ин мәриду гадухум. Әгәр дә авырып китсәләр, чирләп китсәләр, барып хәлләрен белерләр, ди. Җәмәгать берәрсе чирләп китсә, барып хәлен белгән очракта кыла торган догалар бар. Ә фәрештәләр килеп хәлләрен белгән вакытта алар шулай ук дога кылалар. Вә ин мәриду гадухум. Барып хәлләрен белерләр чирләгән очракта. Вә ин кану фи хаҗәтин. Әгәр дә берәр нинди хаҗәтләре булса, берәр нинди йомышлары булса ди, әганухум булышырлар ди. Кемнең рөхсәте белән? Кемнең кушуы буенча? Галәмнәрнең Раббысыны, Раббысы булган Аллаһ Тәгаләнең әмере буенча алар белән утыралар. Аларны юксыналар. Аллаһ Тәгаләнең әмере белән. Хәлләрен беләләр барып Аллаһ Тәгаләнең әмере белән. Берәр нинди йомышлары, хаҗәтләре булса, ә дөньяда хаҗәтсез, йомышсыз, авырлыксыз яшәп булмый. Менә шушы җәмәгать, шушы вакытта Аллаһ Тәгалә мәчеткә йөрүче кешеләргә ярдәм җибәрә. Мәчетләрне җәмәгать Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең исеме белән бәйләп тоташтырды. Мәсәҗидаллаһи ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Мәчетләр Аллаһныкы ди. Аллаһ мәсҗидләре ди. Җәмәгать шуның өчен котыла торган урын бүтән юк, бу диңгездәге көймә шикелле. Мәчетләр Аллаһ Тәгаләнең иң сөекле урыны булгач, котылу өчен җәзадан, дөнья һәм ахирәт газабыннан, хурлыгыннан котылуның сәбәбе, урыны ул мәсҗид. Туры мәгънәдә дә, икенче төрле мәгънә мәгънәдә килгәндә дә. Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә дә коткара мәчеттәге кешеләрне һәм шушылай дөньяда вакытта да мәчеттә булган кешеләрне коткарачак. Күрдек, цунамидан соң Индонезиядәге цунамидан соң мәчетләрнең генә исән калганлыгын. Таштан булсын мәчет, агачтан булсын, бөтен дөньяны юып алып китте. Бөтен җирдә хәрабә, бөтен җирдә җимерек. Ләкин мәчетләр исән. Аллаһның йортлары булган мәчетләр. Бер кешедән сорыйлар, ни өчен, ни, ничек син исән кала алдың шушы, шушы су ташкынында? Мин мәчетнең түбәсенә менгән идем, ди. Мәчетнең түбәсенә менгән идем, мәчетнең түбәсен ремонтларга. Аллаһ субханаһу ва тәгалә үзенең йортларын саклый. Һәм шушы йортка йөрүче, шушы йортны яратучы кешеләрне дә Аллаһ субханаһу ва тәгалә саклый. Дөньяда хәерле, бәрәкәтле, гүзәл, матур тормышларны бирә Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы кешеләргә. Мәчетне яратучыларга һәм ахирәттә яңадан җәмәгать искә төшерик. Кайда минем күршеләрем дип әйтә. Кайда минем күршеләрем? Чөнки бу мәчет Аллаһның йорты. Аллаһның йорты булгач, анда килгән саен ди, Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм, бер кеше өеннән тәһарәт алып мәчеткә килгән саен ди, һәм кайткан саен, килеп киткән саен, Аллаһ Тәгалә анарга ди, җәннәттә ди, сый-хөрмәтне әзерләп куя. Чөнки ул Аллаһның кунагы. Кунакны бит көткән вакытта әзерләп куябыз, җәмәгать. Өйләрне җыештырып, матурайтып, тәмле ризыкларны пешереп, Аллаһ Тәгалә дә шушы мәчеткә килгән саен җәннәттә шушы кеше өчен махсус йортларны әзерләп, махсус ризыкларны әзерләп куя. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы мәсҗидебезне хөрмәт итеп, Аллаһ Тәгаләнең йорты икәнлеген онытмыйча, шушы мәчеткә килгән вакытларыбызда ниятләребезне дөресләп килсәк иде. Аллаһ ризалыгы өчен дип. Һәм килә алмаган очракта сагынып, фәрештәләр сине сагынып көтеп торган шикелле, килә алмаган очракларда мәчеткә килә алмаганың өчен борчылып һәм сагынып көтеп торулар кирәк. Менә шушындый сыйфатларны, менә шундый хис-тойгыларны Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә күңелләребезгә, калебләребезгә салса иде. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة. الله.